أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dua boyunca başlıyoruz inşallah. Biz devam edeceğiz dua boyunca. Duanın kabulluğu boyunca spesial üzerine vakitlari var, kübrek ihtimali var, şu vakitte kübrek kabul edilir. Qaysı Kadir kişisinde. Yani bizim zoklama Ramazan ayı so'nggi 10 kun to'g'ri kelajak. O'sha so'nggi 10 kunida Qadr kechasi bo'lishi mumkin. Mana Qadr kechasida Qadr kechasi ya'ni Ramazan oyi вообще полностью endi Ramazan oy deb aytamiz. Ramazan oy полностью munda kiraydi. Ramazan oy. Yani любой вакытта Аллах Тааладан дуа сорасаң була. Любой вакытта, хоть разница yok. Даже мында шорт булып тормый, тахарат гусел булу шорт булып тормый. Гусел тахарат булса яхшырак. Но гусел тахарат булмаса, даже шул вакытта да дуа сорасаң була. Ул намазга шорт булып тора, тахарат гусел. А мында даже сен не обязательно любой якка. Например, сен машинада барасың, рульна тутып барасың, сен иштен Аллах Тааладан дуа сорап бара аласың. Любой вакытта. Но ихтималы күбрәк, кайчан Аллах Таала дуага җавап бирә, специально шундый вакытлар бар. Ул Кадр кичәсе дип әйтәбез. Кадр кичәсе соңгы 10 төн Рамазан аеның. Ток көннәрдә дип тә килә. 21, 23, 25, 27, 29. Но bu елны туры килде шулай. Мәсәлән, Саудовская Аравияда айны иртәрәк күргәннәр, анда иртәрәк кергәннәр Рамазанга. Без дә соңрак кердек. Шуның өчен, чтобы шушы 10 көнне теге не промахнуться дип әйтәбез индеме? Лучше бөтен 10 төн буе төннә турып намаз укысагыз бик яхшы булыр. Чтобы не промахнуться инде. Так та әйтелгән ток көннәрдә сам яхшырак вакыты димин. Но монда можно промахнуться. Потому что Саудовская Аравия айны иртәрәк күреп, иртәрәк керде. Без соңрак кердек инде. И поэтому самый яхшысы соңгы 10 төндә намазын укысак, Кадр кичәсенең намазы кайчан башлана? Ястүдән алып, юк ястүдән түгел даже, акшамнан алып вакыты керә. Тон атканчы хәтле. Сәхәр тамам хәтле шул вакыт. Рамазан ай полностью ихтималы бик күп дуа җавап. Күбрәк дуа кылырга кирәк Рамазан айда күбрәк. Не обязательно анда әйттек бит инде, теге рульдә барасыңмы, кулны күтәрәсең, күтәрмисеңме, это не обязательно. Кулны күтәрсәң яхшырак, кыйблага борылсаң яхшырак, тахарат булса яхшырак, но не обязательно аңар борылу. Например, син кар күрисең икән, иштән Аллаһтан дуа сорыйсың. Посуду юасың икән, иштән дуа сорыйсың. Исән юасың, иштән дуа сорыйсың Аллаһ Тааладан. Так, андары ифтар алдыннан. İftar aldığından. Biz bunda indi күбрәк вагаз тыңлыйбыз инде. Но siz можете вагаз тыңлаганда да иштән дуа сорап барырга. Үзегезгә карыйсыз, аны хәлмәйм. Дальше ифтар алдыннан 5-10 минут калган вакытта инде. 5-10 минут кала. Ул самый шундый вакыт, ул вакытында без уже көтәбез, сәгатькә карыйбыз, авызы ачар алдыннан. Так, андары кайчан? Төн ортасында. Төннең уртасында. Ва алейкум рахмәт. Сен прогулялся или что ходил? Төннең уртасында, төннең 3-нче өлешендә, төннең
Üçüncü өлешендә, төннең üçüncü өлешендә, соңгы üçüncü өлешендә. Мәсәлән, алабыз акшам намазы. Алабыз сәхәр тамам. Теге монда таблицада бар бит сәхәр тамам. Шуны бүләбез ичкә. Соңгы üçüncü өлеше. Шулай килеп чыга. Безнең мәсәлән акшам 5 тулып киткәч дип әйтәбез инде. Сәхәр тамам тоже ничәдә ул? 4 тулып калган. Сәтүгә 4-тә 20-дә. Ну, мәсәлән, 12 сәгать дип әйтсәк, разница 3-кә бүлсә 4 сәгать. Получается 12-дән башлап инде. 12 тулып киткәч инде әзрәк. 12:20 минутта, 12:30 минутта. 12 сәгать 12-дән соң инде төннең 3-нче, соңгы 3-нче керә ул вакыты. Аның турында хадис килә, Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, төннең соңгы 3-нче өлешендә ди Аллаһ Тәгалә беренче күккә төшә ди. Специально безнең дуаларыбызны кабул итәр өчен. Шул вакытта еще 2 рәкать намаз укысак, сәҗдәдә еще Кадыр кичәсен эләксәк, вообще дуаның ихтималы күбрәк була, дуага җавап килүенә. Так, андары фарыз намаздан соң. Фарыз намаздан соң. Самый яхшы намазларның намазы булып санала ул фарыз. Иң самый яхшысы. Иң күп саваплысы ул фарыз. Да. Даже Кадыр кичә намазы да аның дәрәҗәсенә менми, беренчектә. Хәйтта Кадыр кичәсен эләксәң 83 ел 4 ай языла гамәл дәфтәренә, но бер фарыз намазга тиң була алмый беренчектә. Самый күп саваплы намаз ул фарыз намазлар. Так как ул самый күп саваплы булгач, изге эштән соң, син изгелек кылганнан соң Аллаһтан дуа сорасаң, ул аңар ихтималы күбрәк дуага җавап килүенә. Андары азан белән икъамат арасы. Азан белән икъамат. Мәсәлән, азан әйттеләр. Иманда күпмедер вакыт бар. Берничә секунд буламы, минут буламы. Шул арада дуа кылып алырга кирәк. Бер хәзрәт сөйли, шул хәзрәт Мәккәдә укыганда да, ул Мәккәдә укыган булган. Мәчеткә ну, еш йөргән иде, мәчеткә намаз укырга анда атлаган саен мәчет. Тәяк качыкты мәчет, монда мәчет, тегенә мәчет инде Мәккә шәһәрендә. Мәчеткә киләм ди, бер шариатский судья инде постоянно һәр намазга килә иде ди. Яным белән бөтен балалар килә иде. Бөтен балалар. Баланы мәчеткә алып килергә намазга ул җиңел түгел. Мин аптырыйм инде, ни сәбәпне шулай микән дип, бер сәбәбен анадым ди. Мәчеткә килгәч, азан әйткәч, азан белән икъамат арасында постоянно шул бер дуа кыла иде ди. Аллаһум аслих ли нияти ва дуррияти. Я Раббым, Алла, минем ниятемне төзәт һәм минем нәселемне төзәт. Шундый дуа кыла иде. Даже үзебезнең тел белән дуа сорасак була. Төзәт дигәндә, миңа изге балалар бир дип дуа сорасаң да була. Минем балаларымны изге ит дип дуа сорасаң да була. Ягъни минем балаларымны изге ит, минем ниятемне төзәт. Шундый мәгънәдә килә. Ул постоянно шушы азан белән икъамат арасында шушы дуа әйткән. И бөтен балалар шул, бәлки шул сәбәпледер, һәр намазга килгәннәр мәчеткә. Бала изге булмаса, ул мәчеткә килә алмый. Андары сәҗдәдә. 8-нчесе сәҗдәдә. Сәҗдә булган вакытта Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте:
Аллаһ Тәгалә иң якын ди, Аллаһ Тәгалә белән арасы ди, ул сәҗдә вакытында ди. Шул вакытта Субхан Раббиял А'ла дип әйткәннән соң үзебезнең тел белән дуа сорарга ярамый. Кайбер галимнар фарыз намазда рөхсәт итмиләр үзебезнең тел белән дуа сорарга. Сөннәт нафил намазларда лучше всего сорарга. Фарыз намазда лучше всего арапча. Кайбер галимнар рөхсәт итә, кайбер галимнар рөхсәт итми, лучше всего фарыз намазда сәҗдәдә лучше арапча гына сорарга. Арапча белсәң. Арапча белмәсәң, ул вакытта сөннәт намазда сорасаң була, сәҗдәдә Аллаһ Тәгаләдән дуа үзебезнең тел белән нафил намазда сорасаң була. Менә төннең соңгы 3нче өлешендә намазда сәҗдәдә дуа сорасаң, Аллаһ Тәгалә беренче күккәчә самый ихтималы бик күп була. Дуага җавап килүе. Андары җомга көнне бар шундый бер сәгать. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху алейһи әйтте, җомгада шундый бер сәгать бар ди. Шушы сәгатькә эләксәң, ди, Аллаһ Тәгалә шушы сәгатьтә дуганы кабул итә ди. Монда галимнар әйтәләр, кайбер галимнар әйтәләр, имам хутба сөйләгән вакытында ди. Кайбер галимнар әйтәләр, икенде белән акшам арасында ди. Монда язылган соңгы сәгатьтә дип. Ягъни акшам алдыннан акшамга бер сәгать калгач. Акшамга хәтле бер сәгать калгач. Җомга көнне. Менә Рамазан ай, җомга көнне тем более бер сәгать калгач, мәсәлән, или син еще уразалы килеш. Вообще ихтималы күбәя. Дугага җавап килүенә. Теге даже бер хәзрәт сөйли, мәсәлән, Аллаһ Тәгалә бит инде исеме бар шунда Әл-Мәлик дигән патша. Патшаларның патшасы. Патшага эләгер өчен просто так эләгеп булмый. Даже простой губернаторга да просто так эләгеп булмый. Или главага да әле анда язылырга кирәк. Приемныйга әле көтәсе бар анда. Бу Аллаһ Тәгаләнең язылыр өчен специально кирәк түгел. Бер кешегә дә язылырга кирәк түгел. Специально көн куярга да язылырга кирәк түгел. Теге чират торга да кирәк түгел. Любой кеше любой вакытта турыдан-туры Аллаһка мөрәҗәгать итә. Менә Аллаһ Тәгаләнең шундый исем сыйфаты, ул бөтен нәрсәне күрә, бөтен нәрсәне ишетә, безне белә, безне бөтенебезне кабул итә. Әле ул синең начальникны кабул итәме, юкмы, әле без белмибез. Аллаһ Тәгалә кабул итә. Любой вакытта, любой теге даже без записи, без приемга барасы да юк, теге турыдан-туры Аллаһка мөрәҗәгать итәсең. Так. Мусафирның дуасы яхшы кабул ителә. Мусафир. Мусафир кем ул санала? Монда километраж буенча тоже төрле километражлар йөри. Төрле галимнарга төрлечә. Мин үзем придерживаюсь итәм 85 километр дим. 85 километр. Бар әйтүчеләр 100 километрда дип әйтүчеләр, 90 километр дип әйтүчеләр бар, 80 километр әйтүчеләр дә бар анда. Но мин придерживаюсь итәм 85 километр. Синең ниятең барага, то есть ниятәдең барага икән, ният кылдың. Соңгы йортны чыгып киттең авылның, син уже мусафир хөкемендә йөрисең. И кире үзенең авылына кайтканчы хәтле. 85 километр куя, мәсәлән, Арча. 85 километр как раз шулай килеп чыга бу авылдан. 90-85 километр булай. Арчаның тиягына китсәң уже Казангамы. Монда инде теге Уржум кереп бетми бу районда. Керәме? Керә. 90. Ну яра, кем үзен саный мусафирга, может, анда ушы мусафир санала инде. Уржумның тиягына китсәң уже
тоже musafir inşallah. Тияққа кетсе мәселен, Кукмара әлі ол 70 километр, Кукмарадан соң әлі бір 20 километр өтсем, ол 15 километр шулай. Соба тирәсе инде шулай, Мамадыш керә инде. Яғни musafirдің дұғасы қабыл була. Сен рульдан чыгып киттең, мәсәлән, рульда барасың, син постоянно дұға кыла аласың, Аллаһ Тәгаләдән дұға сорый аласың. Просто musafir ни өчен? Потому что musafir ул сәфәр ул әйтәләр мәсәле. Оныттым. Сәфәрнең авырлыгы, гур авырлыгы дип әйтәләрме? Халыкта менә шундый йөри бит әле. Юл газабы, гур газабы дип йөри. Потому что юлда, конечно, безнең хәзер җиңәйтелгән, кемдер теге машинасына йорт белән даже йөри хәзер. Но барыбер юл инде ул. Ул үзенең йорт түгел. Юлчагайны бар. Ул бар какой-то авырлыгы бар. Даже син рульда бармасан да, рәттән утырып барсан, бар арасың. Ардыра юл. Так, андары менә шушы вакытлар, основно шушы вакытлар. Бар еще хаҗда монда язылмаган, но бер икенче китапта язылган хаҗда. Хаҗда. Tahta şüphelerine şey. Ha? Bana ayetinde tahta şüphelerine şey yaptı. Бума? Kol. Baba. Элеке теге мелкий бит түгел инде теге. Хәзер вообще икенче современный электронный чыкты. Компьютер белән генә утырасың, тегеннән монда компьютерны генә күрсәтәсең. Иншалла киләчәктә булыр әле компьютерлы теге шундый токта бар. Мин аны күрдем Сорманда. Ярты миллион тора икән аны токта. Интернетка чыгасың. Компьютерга басасың, монда сразу чыга. Ежели bilmişsinler bir şey. Hani bu hayat yaşanan tam sadece. Kurbansın da çıkanlar. Bizga bu da yaxshi, alhamdulillah. Так, андары дуга сораганда иң мөһимне нәрсәне сорарга, иң мөһим. От более важного к менее важному дип әйтәләр. Иң мөһиме хидаят. Хидаят, тәүфиq. Хидаят ул Аллаһ юлы дип атала, Аллаһның юлы. Аллаһның юлы. Аллаһның юлы bu означает намаз, ураза, bu Аллаһ юлы. И bu шушы хидаятны без намазда сорыйбыз Аль-Фатиха сүрәсендә иң кимендә 17 тапкыр, сүннәтне үстәсән 20 ничә чыга? 17, 12, 29, 3 витрны өстәсән 32 чыга. Без среднем көненә 32 тапкыр шушы хидаятны сорыйбыз намазда. Таравихта еще плюс 20 рәкәгать килеп чыга. Тагын да өстәлә. Без постоянно намазда моны сорыйбыз. Бу иң мөһим дуга санала. Шушы хидаятны үзебез өчен генә түгел, балаларыбыз өчен сорарга кирәк. Иң мөһиме шул. Теге обычно бит инде теге теләк теләгәндә никахларда мәсәлән әйтәр бит, менә шуны телим дип, бәхетне телим дип. Но кызганычка каршы теге күп кеше белми менә бу. Шушы нәрсәне күбрәк кешегә теләргә кирәк, теләк. Башка кешеләргә, үзеңә, балаларыңа, әти-әнигә шушы хидаят тәүфикны сорарга кирәк. Шушы хидаят тәүфик дөньяда Аллаһ Тәгалә сине туры юлда алып барачак, адаштырмаячак рухи яктан. Теге дөньяда сине җумакка кертәчәк. Бу иң мөһим санала, дугада сораганда. Шуның өчен шушы хидаят белән тәүфикны иң күп сорарга кирәк. Аннары икенчесе тәүбәләребезне кабул итүне сорау. Кабул итүне сорау. Тәүбә Аллаһтан гафу сорау була инде. Теге дәресләрдә әйттек, тәүбәнең 3 шарты бар. Моны язып тормыйм инде. Беренчесе
гөнаһтан туктау була инде. Икенчесе үкенү, өченчесе шушы гөнаһка кайтмыйм дип үз-үзеңә сүз бирү. Истә калдырыгыз. Гөнаһтан туктау, Аллаһтан гафу сорау, үкенү. Өченчесе гөнаһка кайтмыйм дип үз-үзеңә сүз бирү. Шушы тәүбә була. Тәүбә кылсаң, Аллаһ Тәгалә шушы гөнаһны гафу итә, вообще стирать итә. Кылмаган кебек була. Теге бер вакыт монда вагызлар синең бит инде, димме? Теге монда ифтар алдыннан. Бер абый миннән әйтә, что-то мин бүтән килергә куркам дип синең вагызыңа дип әйтә. Куркытасың син ди. Теге тәүбә буенча әйткәнем, теге сөйләдем бит әле, то что мәсәлән, тәмәке тартсаң, арак эчсәң бер гөнаһ, кеше янында итсәң гөнаһ өстәлә инде дип әйттем инде, диме? Видимо, шуннан курыкканмы, соң безнең гөнаһлар бик күп бит, ничек теге шуннан курыккан инде. Килгәне бармы соң? Килгәне бармы? Килгәне бар. Килгәне бар. Нәрсә әйтәсе килә, мин әйттем, тәүбә бар бит ди. Ник менә шуны сөйләргә кирәк уны дип әйтәм миңа. Кай вакытны теге дәртләнеп китә, инде теге сөйләп инде, может кеше на самом деле теге яңа килгән кеше куркып китәдер. Моннан инде. Сез аны нәрсә әйләнгәнсез? Ну, тәүбә бар, тәүбә булса, ни дигән гөнаһ булмасын, Аллаһ гөнаһларга кайтә, иншалла. Как будто кылмаган кебек була инде. Аллаһ Тәгалә Куръанда әйтә, әгәр дә минем юлга бассагыз ди, элекке гөнаһларны да не только кичерәм ди, савапка даже әйләндерәм ди. Бөтен гөнаһларны. Әгәр дә Аллаһтан юлына басса. Ике кеше намазга басса, Аллаһның юлына баса икән, беләсезме, Аллаһ Тәгалә бик каты сөенә икән. Бик каты сөенә. Хадистә килә, Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, мисал китерә дия белән. Нинди мисал китерә? Мәсәлән, шүл уртасында, мәсәлән, кеше дия белән бара икән, шушы дия өстендә бөтен провизия. Ашый торган, эчә торган инеме? И бу кеше йоклап китә ди. Йоклап китә, күзен ача, раз диясе юк. Монан дия кача. Моны все, бу уже теге үләргә җыена инде. Потому что шүл уртасында анда син моментально үләргә можешь. Анда ашарга юк, эчәргә юк, син эссе анда вообще чыдап булмый. Менә теге мисал китерә, мәсәлән, самолеттан төшкәндә, Саудовская Аравиядә инеме? Менә без парилка керәбез бит әле. Менә ачасың ишекне, парилка керәсең, монда нәкъ шулай килеп чыга инде. Шулай. И менә бу все бу уже тон ятты йокларга инде. Все бу уже үләргә җыенды шунда. Күзен йомды, бу йоклый, аннары күзен ача, күрә, теге диясе янында тора. Тотып ала диясен, бик каты сөенә. И сүзләрен бута-бата. Я Аллаһ дия, син минем кулым, мин синең Раббым дип сүзләрен бута-бата. Теге бутый, теге сөенештән инде. И Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, Аллаһ Тәгалә шушы кешегә караганда ди, тагын да катырак сөенә ди. Әгәр дә кеше Аллаһ Тәгаләнең юлына басса ди, намазга басса ди. Менә тәүбәләребезне кабул итүне сорау кирәк. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, мин көненә 70 мәртәбә Аллаһтан гафу сорыйм ди. Икенче риваятта килә 100 мәртәбә сорыйм ди. Ягъни астагфируллаһ ва атубу илейһи, астагфируллаһ ва атубу илейһи дип. Хадис тотып, иртә белән иртәнге намаздан соң я 70 мәртәбә, 100 мәртәбә аны әйтсәк чын күңелдән. И көн саен шуны әйтеп барсак, Аллаһ Тәгалә безнең һәр вакытта да гөнаһларыбызны кичереп бара. Иншалла. Мәсәлән, астагфируллаһ ва атубу илейһи, астагфируллаһ ва атубу илейһи дип йөрсәк. Не только 70-100, күбрәк әйтергә кирәк. 70-100 просто ул сөннәт, пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм шуның белән әйткән инде. Ул даже күбрәк тә әйткән. Безгә даже күбрәк әйтергә кирәк аны. Хотя Аллаһ Тәгалә аның гөнаһларын кичергән булган инде. Аны җумах белән сөйдергән булган даже при жизни. Несмотря на это, ул бар Аллаһтан гафу сораган. Ул даже әйткән, менә төнге намазга торып, аның аяклары шешкән. Аның хатыны әйткәнме, соң кемдер әйткән, истә түгел. Я Аллаһның ишесе ди. Синең бит инде Аллаһ Тәгалә гафу итте бит инде ди. Бөтен гөнаһларны җумах белән сине сөендерде, нишләп син үзеңне шулай интектерәсең дигән иде. Ул әйтте, неужели я не должен быть теге шөкер итүче? Аллаһ Тәгалә шөкер итүче булырга тиеш түгелме ни дип шулай әйткән иде. То есть ул шөкер иткән Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм Аллаһ Тәгаләгә.
Теге менә хәзер тоже шундый сизелә кайбер кешеләр зорланалар, туйдым инде бу кардан дип әйтәләр. Мин әйттем, алай әйтергә ярамый. Анда ярамый. Алла сакласын теге. Сөенергә кирәк, бу Аллаһның нимәте. Менә монда даже язмадым, даже теге килә анда яңгыр яуганда дуга кабул була икән. Менә кар яуганда дуга кабул була. Кар яуганда дуга сорар кирәк Аллаһ Тәгаләдән. Сөенергә кирәк, бу Аллаһ Тәгалә бирә. Вообще булмаса кар мәсәлән, яңгыр вообще булмаса нишләр мәсәлән. Шуның өчен без әлбәттә безгә җиңел түгел, мәсәлән, йөрергә дә авыр, карны крибез көн саен. Но алхамдулилlah, сөенергә кирәк шуның өчен. Беренчедән ул сиңа физкультура була. Физкультура була ул бит инде теге. Артыгы физкультура була. Артыгы булса алхамдулилlah яхшы. Ha? Muhammed Peygamber sallallahu dua kılgan var onday. Күп итеп яңгыр яуганда нидә дора кылган? İşte түгел инде, без үстебезгә түгел, тирә-юньгә җибәр дип инде теге. Безгә түгел, тирә-юньгә җибәр дип. Бу көндә дөньялар теге күрәсез бит, сугыш бара. Да. Бездә әле алхамдулилlah. Даже шундый имин шәһәр, Дубай шәһәре, имин шәһәр име, анда да хәзер килеп җитә теге ракеталар. Мин Дубайда булганда бар, аны аркылы теге хаҗга барган идек без инде. Дубайны күргәнем бар анда. Чыннан да ул теге бик теге матур шәһәр, бик бай шәһәр инде ул. Анда даже теге поездлар йөри, теге беспилотниклар инде. То есть шофер юк, компьютер белән генә йөри шулай. Поездлар. Безгә алхамдулилlah теге. И поэтому именлек дигән шундый нимәт бар, именлек. Ул иң зур нимәтләрдән берсе санала. Син бой булсаң да, әгәр дә син өстән ракеталар очсалар, байлыкның нинди рәхәте бар. Лучше именлектә яшәргә, но менә корда яшәргә. Да, кор белән. Бу дөнья ул сынау дөньясы, онара кирәк. Бу җимах түгел. Бу җимах түгел. Бу дөньяда һәр вакытта да булды да шулай, булачак та, хәзер дә постоянно шулай. Гел теге җиңеллек, авырлык, җиңеллек постоянно шулай. Бәла казалар, авырлыклар, җиңеллекләр дә шулай. Киләчәк, менә шулай килә инде ул. Так, дальше, иншаллах. Һәм безнең кимчелекләрне Аллаһ та гафу итсен дип тоже дуга сорау бик яхшы. Намазда безнең кимчелекләр тоже күп чыга. Анда гафу итсен дип. Без даже бит инде менә намаз укыгач, Аллаһтан гафу сорыйбыз, астагфирулла дип. Бишәп сорыйбыз микән аны? Без бит изгелек кылдык. Сорыйбыз намазның безнең кимчелекләре бар. Чтобы Аллаһ та шушы кимчелекләрне безнең гафу итсен дип инде. Бер мәгънә шулай килә инде. Аның мәгънәсе киңрәк әлбәттә, бер мәгънә шулай килә. Андары Аллаһ Тәгаләдән сорарга, чтобы Аллаһ Тәгалә сине ислам динендә алып барсын. Исламда синең үлемгә хәтле ислам динендә тотсын. Ягъни намаз укып, ураза тотып. Бит Аллаһ Тәгаләнең диненнән чыгу запросто була. Запросто. Аллаһ Тәгалә да чыгарады куя кешене, если он недостойный икән. Аллаһ Тәгалә безне туры юлга бастырды икән, ниндидер хикмәте бар монда, ниндидер нимәте бар. Бу аның да зуррак нимәт юк. Иң зур нимәте Аллаһ Тәгалә безне туры юлга бастыруы. Ул сәламәтлектән өстенрәк булып тора нимәт. Без беләбез бит сәламәтлек нинди зур нимәт. Югалтсаң нинди зур нимәт югалтасың. Хидаят тәүфик аннан өстенрәк булып санала. Намаз уку, ураза тоту, әгәр дә без аңар чын күңелдән намаз укыйбыз икән, аннан да зур нимәт юк. Аллаһ Тәгаләдән дуга сорыйк, чтобы шушы безне намазда тотсын, уразада тотсын, шушы юлда алып барсын, үлгәнчә хәтле. Андары үлгән вакытында иман белән. Үлгәндә иман белән күчү. Иман белән
теге дөньяга күчү, теге дөньяга бару, иман белән. Бик мөһим. Потому что Пәйгамбәр Мөхәммәд саллаллаху алейһи ва сәллям әйтте, соңгы синең нәрсәгә карап тие, ахырга карап тие, сиңа бәя бирәчәк ди Аллаһ Тәгалә. То есть ахырында кеше может динсез үләргә. Алла сакласын. Или кеше наоборот дингә басарга. Әлхәмдүлилләh, шул ахырына карап Аллаһ Тәгалә сиңа бәя бирә. Бар шундый теге кешеләр, даже шушы авылда, шушы авылларда шундый бер кеше вафат булды. Теге, мен аның исемен әйтеп тормыйм инде. Ну, начар тормыш алып барды. Үлер алдыннан менә иманга килгән. Әлхәмдүлилләh. Иман белән үлде дип мен аны беләм. Менә шуның өчен теге ахырга карап Аллаһ Тәгалә бәя бирәчәк. Без исереккә дә карап әйтә алмыйбыз теге ул начар кеше дип, әйбәт кеше дип, начармы дип, аны Аллаһ Тәгалә белүче. Үзебез турында әйтә алмыйбыз әле. Әле ничә минут бар? 2 минут. 2 минут. Менә дуга сораганда безнең ахырыбыз, безнең конец иман белән күчү бик мөһим. Бик мөһим. Ла илаха илляллах дип әйтү, шул белән күчү тоже бик мөһим. Аннары иҗмахта биек дәрәҗәне сорау. Мөхәммәд саллаллаху алейһи ва сәллям әйтте, дуга сорыйсыз икән ди, Аллаһ Тәгаләдән җәннәтне ди, Фирдәүс җәннәтне сорагыз ди. Ул иң биек дәрәҗә ди. Но сораганда ул дәрәҗә син должен еще соответствовать, син должен стараться. Син излектә тырышырга кирәк шушында. И но дуга аны сорарга кирәк, Фирдәүс җәннәтне сорарга кирәк. Имеется в виду, бер почмагына Аллаһ Тәгалә куяр ярар инде дип түгел. Кирәк биегрәк дәрәҗәгә стремиться, биегрәк. Әгәр дә син кичкенә генә максат куясың икән, монда гына булсын дип, син тырышлыгың да шундый була. А биегрәк максатны куясың икән, син тырышлыгың катырак булачак. Ураза, Рамазан айда күбрәк изелек кылуда тырышачаксың. Күбрәк башка вакытлар тырышачаксың. Андары үзебезнең нәселләребезне дә калдырмаска кирәк дугада. Мәсәлән, безнең балаларыбыз бар. Внукларыбыз, алар өчен һидаят тәүфик сорау. Вафат кешеләр өчен гафу сорау, әтиәни өчен дуга сорау. Теге, мәсәлән, мулланы чакыралар инде, без аны дуга кылабыз. Но әгәр дә үзенең баласы әти өчен дуга кылса, ул ихласлырак чыга, чем мулланыкы. Да, монда список китерәләр, мен аны укыйм, аны кешеләрне белмим бит. Мен аны укыйм, без дуга кылабыз. Но ихласлырак чыга, әгәр дә шушы язган кеше үзе өйдә утырып, аны укып чыкса, дуга кылса, ул сам яхшырак чыга. Чем муллага караганда. Яна шуның белән монда булса, Субханаллаһи ва бихамдих, әшһәду ан ла илаһа илля